Эфирден алықлар вақты студияда Алсу Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Яңа елға үзгәрешләр белән. Ел башыннан пенсия һәм башка түләүләрне арттыру каралган. Әлмәт районында 53 меңнән артык пенсионер яши һәм 1 январьдан безнең пенсионерларга пенсия индексацияланды. Яктырту юк, балалар мәйданчыклары белән проблема һәм канализация исә. Әлбәттә, гражданнар җыеннары дәвам итә. Потому что двор такой, знаете, как проходящий получается. Не хотят наши кончики ездить по строителей, они поворачивают в наш двор, сокращают тем самым дорогу и на бешеной скорости через наш двор проезжают. Төрле милләт халыкларының туган телен саклау һәм үстерү. Азнакайда 2 теллелек кануннары буенча түгәрәк өстәл сөйләшүе узды. Шушы фикерләрне республикага кертеп җибәрергә, бәлки аны кайберләр шундый кыйммәтле булар, Россия күләмендә дә күтәреп булмыймы? Шушы фикерләрне тыңларга дип җыелдык. Кичә 16 гыйнварда Әлмәт районында электр җиһазларын монтажлау кагыйдәләрен бозу аркасында 2 янгын килеп чыга. Көндез Әлмәттә Ломоносов урамында ишек алды бинасы яна башлый. Ут, мунча һәм гаражның мансард өлешен чылгап ала. Янгын мәйданы 20 квадрат метр тәшкил итә. Зыян күрүчеләр юк. Шул ук көнне кич белән Түбән Мактама бистәсендә мунча тулысынча яна. Янгын мәйданы 40 квадрат метр тәшкил итә. Зыян күрүчеләр юк. Беренче сәбәп электр җиһазларын монтажлау кагыйдәләрен бозу. Ел башыннан социаль фонд иминiyet пенсияләрен индексацияләде. Һәр пенсионер өчен индексация индивидуаль һәм алына торган пенсия күләменә бәйле. Бу хакта һәм тагын нинди үзгәрешләр көтелүе турында безнең иҗат төркеменә Әлмәт районы Россия социаль фондының Татарстан Республикасы буенча бүлегендә сөйләделәр. Әлмәт районында 53 мең ярым пенсионер бар. Алар арасында яшь буенча лаеклы ялда 45 меңнән артык кеше. Әлмәт районында 53 меңнән артык пенсионер яши һәм 1 январьдан безнең пенсионерларга пенсия индексацияланды. Хәзер 1 январьдан безнең пенсиялар арттылар 7,3%-ка. Арттырылган түләүләрне лаеклы ялга чыкканнар да, эшләүче пенсионерлар да алачак. Соңгылары өчен бу 2015 елдан бирле беренче индексация булачак. Иминiyet пенсиясенә хокукы яки хезмәт стажы, яки пенсия коэффициентларының тиешле күләме булмаган гражданнар социаль пенсия ала. Ул 1 апрельдән индексацияләнәчәк. Шулай ук ел башыннан 80 яшьтән өлкәнрәк гражданнарны һәм беренче төркем инвалидларны карау буенча компенсация түләүләрен билгеләүнең яңа кагыйдәләре үз көченә керә. Хәзер алар аерым түләми, пенсия составына кертелгәннәр. Шулай ук 1 гыйнвардан җирләүгә пособие түләүнең бердәм тәртибе билгеләнә. Хәзер түләү артыннан эш бирүчегә мөрәҗәгать итәргә кирәкми. Бүгенге чиракта үлгән кешеләр өчен пособие түләнә. Ул пособиене безгә килмичә электронный услуглар, госуслуга аша һәрбер кеше үзенең өеннән җибәрә ала. Аның өчен госуслуга кирип, бу услуганы табып, сез гаризагызны шуннан электронный ни белән җибәрәчәксез. Россия Федерациясендә дә, Татарстан Республикасында да яшәү минимумнары да үзгәрде. Аның күләме 2000-гә диярлек арта һәм бүген 15073 сум тәшкил итә. Шулай ук 1 февральдән ана капиталы, балалар пособиеләре, инвалидлар, сугыш хәрәкәтләрендә катнашучылар һәм һәлак булганнарның гаилә әгъзаларына акчалата түләүләр артачак дип көтелә. Социаль фонд бүлегенең барлык хезмәтләре дә электрон рәвештә гамәлгә ашырыла дип белгечләр. Аризаны һәм кирәкле документларны дәүләт хезмәтләре порталы аша бирергә мөмкин. Дәүләт учреждениесенә килү мәҗбүри түгел.
Әлмәттә гражданнар җыеннары дәвам итә. Чираттагы чара 11-нче мәктәптә узды. Анда 2-нче тоз эшенә йомгак ясадылар. Киңәшмәдә шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков, депутат Илдар Бахманов һәм шәһәрнең башка оешмалары вәкилләре катнашты. Шулай итеп, бу микрорайонда яшәүчеләр актуаль проблемалар турында күзгә-күз сөйләшә алды. Бу микрорайонда яшәүчеләрне нинди сораулар борчый? Киләсе сюжетта карагыз. Яктырту юк балалар мәйданчыгын чистарту, канализация исе килә. Микрорайонда яшәүчеләрне бу һәм башка мәсьәләләр борчый. Гражданнар җыены беренче чиратта шәһәр җитәкчелегенә, идарәче компания вәкилләренә, полиция һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләренә борчыган проблемаларны бер юлы җиткерә торган чара. Халыкны борчыган мәсьәләләр буенча фикер алышу башлангычы. 2-нче территориаль иҗтимагый совет рәисе Марьям Ефремова доклад белән чыгыш ясады. Полиция һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре үз чиратында гадәттән тыш хәлләрдә үзеңне ничек тотарга кирәклеген сөйләде. Һәм кайнар линия телефоннарын искә төшерделәр. Участок полиция хезмәткәре Динар Маликов социаль мошенниклык проблемасына аерым игътибар бирде. И у нас имеется профилактика. Бездә социаль алдауларның профилактик эше алып барыла. Үзегез аңлыйсыз, билгесез номерлардан шалтыраталар. Паспортларыгыз, карталарыгыз турында мәгълүмат сорыйлар. Зинһар ышанмагыз аларга. Хәзер актуаль хәл. Алар халыкка шалтыраталар һәм сезгә нәрсәдер эшләргә туры килсә, акчаны кире кайтарырга кушалар. Үтенеп сорыйбыз, ышанмагыз, акча барыбер кире кайтарылмый. Вот, мы вам обратно вернем деньги при условии, вы там что-то должны сделать. Пожалуйста, убедительная просьба, не вводитесь в это. Деньги все равно не получите. Алга таба традиция буенча шәһәр хезмәтләре вәкилләре халыкны борчыган сорауларын тыңлады. Мисал өчен Төзүчләр проспекты 35 адресы буенча яшәүчеләрне күп фатирлы йорты турында күп сораулар борчый. Алар җыенга оешкан төстә һәр подъезддан диярлек бер вәкил килгән. Проблемалар озак еллар дәвамында хәл ителми ди алар. Вот в этом месте сделать освещение. Бу урында безгә яктырту ясарга кирәк. Анда бер кайчан да яктырту булмаган. Безгә шулай ук машина тизлеген басу өчен калкулыклар да куярга кирәк. Без аларны урнаштыруны сорыйбыз. Чөнки машинада чабучылар юлны кыскартабыз дип безнең ишек алдыннан бик тиз узып йөриләр. На территории нашего двора лежачий полицейский. Возможно ли это и вообще как это действует? Куда надо обращаться? Потому что двор такой, знаете, как проходящий получается. Не хотят наши кончики ездить по строителей, они поворачивают в наш двор, сокращают тем самым дорогу и на бешеной скорости через наш двор проезжают. Сораулар шактый, шуңа күрә безнең төшерү төркеме әлеге йортка махсус барырга җыена. Алардан кала әле башка шешелмәгән мәсьәләләр дә бар. Шулар арасында ишек алдында барлыкка килгән зур-зур чокырлар, юл тирәлек куелган машиналар йөк машиналарына юл бирми. Бу һәм башка сорауларга җавапны Әлмәт башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков җавап бирергә тырышты. Запах в подвале, в принципе, тоже это надо будет пройтись, посмотреть. Если постоянно колодцы встают, это выливается в подвал. Вопрос уже по водоканалу. В чем проблема? Значит, каждый колодец проедете, коллектора проверите. Әлеге халык җыелышлары шәһәрдә дә, авыл җирлекләрендә дә уза. Авылларда яшәүчеләр өчен очрашулар графигын авыл советларында белергә мөмкин. Ә шәһәр халкы өчен мәгълүмат подъездларда урнаштырылган һәм йорт чатларында язылган. Алса Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан стат узган елга йомгак ясады һәм ел дәвамында иң кыйммәтләнгән продуктларны билгеләде. Бәяләр арту буенча нинди товарлар алда бара һәм әлмәтлеләр үзгәрешләрне сиздеме? Бу хакта алдагы минутларда. Татарстан стат мәгълүматларына караганда республикада 2024 ел башыннан декабрьгә кадәр аеруча бәрәңге кыйммәтләнгән. Бәясе 79,5%-ка арткан. Бәяләр үсеше буенча икенче урында атланмай, ул 49,7%-ка арткан. Сизелерлек кыйммәтләнүчеләр списогында кебестә, аның бәясе 40%-ка арта. Суганга бәяләр ел дәвамында 32%-ка үсә. Чигендер дә аннан калышмый. Аның бәясе 28,1%-ка арта. Süt продукциясе һәм сыр бәясе 18,6 һәм 11,7%-ка арткан. Ипи, камыр эшләмәләре бәясе уртача 12%-ка, балык 15,4%-ка кыйммәтләнгән. Sütkə точно артты, сездім. Тагын нәрсәләргә? Süt, ипине білмеймін точно. Ну, овощылар нелер, кәбістелер нелер, кыйбат инде бар. Фруктылар бикте кыйммәтинде 700-800 рублей вот җимешләр безгә бик витамин өчен кирәк алар. Пошарга. Бәрәңгеләр бит инде, бәрәңгеләр раньше же
магазинда болса да инде, ну, 30 сум, 40 сум түгілі, шиләге 50 тәңке 100 сум иде. А хәзер якын барлык түгел, килограмм 100 с чем-то. Очень подорожали фрукты, овощи, картошка и лук, да вообще капец. Да и масло, да, кстати, сливочное. Вот. И бензин. Очень дорогой бензин теперь у нас стал. Мәгълүматлар буенча арзанайган продуктлар списогында бары тавык йомыркасы. 2024 ел башыннан аңа бәя 27,1%ка төшкән. Документ нигезендә ел азагына Татарстанда азык-төлек продуктларының минималь җыелмасы 16,9%ка кыйммәтләнә. Монда җыелманың уртача бәясе 5922 сум тәшкил итә. Күптән түгел Россия президенты Владимир Путин уртак зур матбугат конференциясе һәм туры линия барышында илдә бәяләр үсеше сәбәпләрен атый. Дәүләт башлыгы сүзләренчә, Беренче сәбәп тәкъдимнең ихтыяҗ артыннан өлгермәве. Икенче урында начар уңыш. Өченчесе кайбер продуктларга дөнья күләм бәяләр үсеше. Дүртенчесе Россиягә каршы санкцияләр. Җөмһүриятебездә төрле милләт халыкларының туган телен саклау, үстерүгә юнәлтелгән төрле чаралар үткәрелә, программалар гамәлгә ашырыла. Шушы көннәрдә Азнакайда да 2 теллелек кануннары буенча түгәрәк өстәл сөйләшү узды. Анда Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хаҗипов та катнашты. 25-26 елларга сездә нинди фикерләр бар? Бу монда район буенча гына түгел. Шушы фикерләрне республикага кертеп җибәрергә. Бәлки аны кайберләр шундый кыйммәтле булар, Россия күләмендә дә күтәреп булмыймы? Шундый фикерләрне тыңларга дип җыелдым. Җитди сөйләшүдә район башлыгы Марсель Шайдуллин, район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев, мәгариф һәм мәдәният бүлеге, масса күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәрләре, иҗтимагый оешмалар вәкилләре катнашты. Азнакай районы җөмһүриятебез күләмендә ул 3 районга татар телен генә түгел, милли әдәби татар телен саклап калган 3 район составына керә торган районнарның берсе. Шуннан да бик күп эш бара. Мин инде мәгариф өлкәсендә. Әлбәттә, мәгариф өлкәсендә монда иң актуаль проблемаларның берсе татар телен укыту. Очрашу барышында туган телне саклап калу, аның әһәмияте, җәмгыятьтә тоткан урыны хакында фикерләр тыңланды. Гореф-гадәтләрне, йолаларны үстерү ягыннан бер генә фестивальдә бүгенге көндә Татарстанда үткәрелде. Шуңа күрә берәр төрле фестиваль, менә элек бар иде түгәрәк уен. Түгәрәк уен фестиваль. Ул фестиваль бетте бүгенге көндә. Ул үткәрелми хәзер. Аны берләштереп уйнагыз гармоннар дип 30 көнне үткәрәләр. Ләкин ул районнардан китереп баянчыларны бер урам әйләнү генә. Әгәр Татарстанда яши икән ул кеше, ул бу җирлекнең телен белергә тиеш, аңларга тиеш. Аның өчен без тел ватырга тиеш түгел дип уйлыйм. Сөйләшү барышында яңгыраган фикерләр, тәкъдимнәр алга таба җентекләп өйрәнеләчәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бәйрәм көннәре артта калды, ә менә аның ыгы-зыгысы әле дәвам итә. Мисал өчен, бу арада халык яңа ел бизәкләрен җыештыру белән мәшгуль. Күпләр аларны бәйрәм үтү белән чыгара башлый. Ә безнең телеграм-каналдагы сораштыру нәтиҗәләре буенча, язылучыларның күбесе һаман да яңа ел атмосферасы белән ләззәтләнә икән. Бары тик 34% кына чыршы уенчыкларын алып куярга өлгергән. 32% моны якын көннәрдә эшләргә ниятли. Респондентларның 11% чыршыны ким дигәндә гыйнвар ахырына кадәр калдырырга уйлый. 12% күрәсең, чыршыны бизәргә яратса да, сүтергә иренеп тора икән. Сораштырылучыларның 11%-на гомумән җыеп торасы да юк. Быел алар чыршы куеп тормаган. Бәйрәм көннәреннән соң Әлмәттә олыслы агачларны кабул итү пунктлары эшли башлады. Алар Нефтчеләр урамы 18-нче йорт адресы буенча Магнит кибете парковкасында, Ленин урамы 128-нче йорт янындагы һәм Совет урамы 147-нче А адресы буенча урнашкан сәүдә йортлары парковкаларында урнаштырылган. Яңа ел бәйрәмнәрендә иләрне бизәгән яшел агачларны фермер хуҗалыклары ихтыяҗлары өчен терлек азыгы сыйфатында кулланырга ниятлиләр. Шуны истә тотарга кирәк. Чыршыларда уенчыклар, башка бизәү әйберләре,
пакетлар һәм скотчлар калырга тиеш түгел. Мәсьәләгә экологик якын килү максатыннан көнкүреш калдыклары җыючы тарафыннан махсус бәйгедә игълан ителде. Анда катнашучылар чыршыны эшкәртүгә тапшырып, яңа ясалма чыршы ота алачаклар. Бәйге шартлары белән Әлмәт администрациясенең Telegram каналында тулырак таныша аласыз. Нәтиҗәләр 24 гыйнварда билгеле булачак. Кулланышта булган нарат чыршыларны 20 гыйнварга кадәр тапшырырга мөмкин булачак. Шул арада шәһәр мәйданчыкларында да яңа ел чыршыларын демонтажлау башланды. Калабызның төрле урамнарында урнаштырылган яктылык иллюминациясе шәһәр халкын әлегә сөендереп торачак. Ләйсән Галиева, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хош маным, православие календарының иң мөһим даталарының берсе якынлаша. Бу көнне күпләр су куюны юласын башкаралар. Шәһәрдә һәм районда традиция буенча 2 куюну урыны оештырылачак. Безнең төшерү төркеме махсус агач конструкцияның суга чумуына шаһит булды. Әлеге конструкцияның төбе, баскычы һәм тоткычлары бар. Бу Хош ману юласын узарга җыелган халыкның иминлеге өчен эшләнелә. Юланың кышын төнлә башкарылуын исәпкә алып, урын яхшы яктыртылырга тиеш. Киенү бүлмәләре җылы булырга тиеш ди белгечләр. Исегезгә төшерәбез. Су куюны махсус җиһазландырылган урыннарда гына башкарырга рөхсәт ителә. Чөнки бу урыннар гадәттән тыш хезмәтләр белән алдан килешенгән. Купание на территории Альметьевского муниципального района. Әлмәт районы территориясендә 2 урын билгеләнде. Бу рәсми заявка нигезендә эшләнгән. Шулай итеп, Ямаш авылындагы Чишмә һәм шәһәр күлендә су куюны булачак. Біз дежур торачакбыз, полиция хокук тәртибен күзәтәчәк. Без гадәттән тыш хәлләр министрлыгында суда куркынычсызлыкны тәэмин итәчәкбез. МЧС будет обеспечивать безопасность на воде. И будут еще дополнительно здесь казачество должно представлять. Они будут представлять горячий чай. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.